Альбина. Надо нажимать, наверное, кнопку. Хай. Башкортстан. Хайырлы көн, без Бүреләр Башкорт рок төркеме концертына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең Бүреләр кунакларыбыз Бүреләр төркеме лидеры музыкант Илшат Абдуллин, Бүреләр төркеменең музыканты Денис Ибрахимов, рок музыкант Радиф Кашапов һәм безгә килеп кушылачак Гауга төркеме лидеры Оскар Юнусов. Илшат, сез башта үзегезнең иҗатыгыз белән таныштырып китсәгез иде, сезнең төркемегез ничек барлыкка килде һәм менә бу Казандагы сольный концертка сез ничек оештырырга булдыгыз, кемнең идеясе иде бу? Рахмәт. Так, берекөз ишләме? Хайырлы көн бүтәгезгә. Һеҙҙе шатмын бында Казан калганда сәламләргә. Зур сәлам Башкортстандан әлбәттә. Так, төркемгә килгәндә, безнең төркемгә инде 15 елдан күбрәк вакыт. Без был төркемдә минең дустым, сыйныфташым Рафаэль Гайнуллин дигән егет белән бергә башлап киткән идек. Ул минең икенче курста укыган вакыттарда 2003 елдар дәрә булды. Адактан без икәүләп шул рок стилендә эшләй башладык инде. Һәм дә төрле безнең фестивальләрдә, төрле конкурсларда катнашып, безнең иң төп фестиваль яшьлек шоу булып торган, шунда ел асышы дигән номинация алдык хәтта инде. Адактан инде шул 1-2 ел бергә эшләгәс Рафаэль белән безнең юллар аерылышты һәм мин уйлай башладым инде теге полноценный состав рок группа кирәк инде. То есть әгәр дә икебез генә элек төркем оештыру кыйнрак инде, чөнки күп акса кирәк инструментларга. Ул вакытта без студентлар акса ни фәлән түгән юк. Адактан вот мин институтта укыганда 4-нче курс тирәһендә икән, Денис танышып киттек бит. Без авиация техник университеты студентлары төрле факультетлардан һәм шунда Денис танышып киттек. Бага тиклем инде безнең Тайфур дигән Тайфур Юлчур исемле егет, гитарист егет, гимназист инде. Без бергә укыган гимназияла, минем бәләгәсрәк Рами Гарипов исемле гимназиямны тамамладым. Тайфур дигән егет һәм Денис белән өсәләп төркем төзергә булдык. Уже теге ысын төркем, полноценный составна инде. Шуна безгә Урал исемле егет кушылып китте, Сираждинов, һәм дә безнең тәүге төркем сыгышы тере тавыш белән, тере музыка белән ул да булды безнең филармонияла, шул ук яшьлек шоуда. Исән сөйләмәймен. 2006 елда. Һәм дә 2006 елда без теге точка старта дип куйдык инде. Теге полноценный команданың. Шуннан башланып китте безнең вот иҗат. Һәм Казандагы бу сольный концерт кемнең идеясе иде һәм сез нинди репертуар белән киләсез шул хакта бүгін булачак концерт хакында? Так, хәзер генә шуны тулкынланам. Так, не странно, теге мондай пресс-конференциялар булган юк, шуга хәзер хәзер соберемся мыслями. Ну, мы в Казани просто уже не в первый раз. Давай подводку сделаю. Казан турагында безнең электән минем хыял бар иде. Без моны Өфөлә концертлар эшләп йөргәндә үк һәр вакытта ла моны Казан безнең кардәшләрнең альтернатив музыканы мин һәр вакыт инде торганым. Кызыкна торганым. Һәм шул вакытта мин эзләп башладым, бар микән бында рок музыкантлар. Чөнки без тегендә үдә концертлар эшләйбез, фестивальләр эшләйбез, төрле концертлар, сольный концертлар эшләйбез санап куйдым. Ул вакытта без башлаган вакытта берәү дә юк иде. Беренче команда бар иде, но улар миңа, ну честно, охшап бетмәделәр иде. Исемнәрен әйтеп тормыйм. Оскар сәлам. Вот. Адактан без интернет селтәрендә мин тап булдым Гауга төркеменең страницасына. Ул вакытта ВКонтакте да группа безнең һәвәт эшләйне. Һәм шунда ук буларның беренче альбомдарын тыңлап сыккас, мен бик охшап калды, бик матур итеп йырлайдар, бик матур сифатлы аранжировкалар. Һәм мин Оскарга язарга булдым. Сәлам, хәлләр ничек? Шулай була, мин рок музыкант Башкортстандан и Оскар белән танышып киттек бит.
һөйләшә башландык. Шуннан ярты елдан Оскар килде безгә Өфөгә. Ул безнең Бөрү калганнан килеп чыкты бит инде. Башкортстандан монда теге укып, эшләп йөргәс. Шуннан Өфөгә килгәндә без бергәләшеп, танышып, һөйләшеп, бер ярты көнне бергә үткәрдек. Һәм шунда миңа Оскар һөйләшкәндә Оскар әйтте инде, без электән бергәләп, ну, была худ сотрудничать бергәләп. Әйдәгез, безнең фестивальләрдә бергәләшеп эшләп карыйк дип дигән нидә. Һәм Оскар предложил шундай идеяны, мин татарча сөйләшәм дигән фестиваль. Мин ул фестиваль турында белә идем. Интернет-селтәрен күзәтеп бара идем. Шул вакытта Радиф Кашаповты белә идем. Ул оештырусы һәм дә Радиф Кашапов дигән рок музыкант бар икән, тоже карап йөри идем. И Оскар әйдә, проблема юк. Кайтып егетләрем һөйләшәм дә, һәдә сакырып карыйк дигәннәр инде. Шан ничектер бунда һөйләшеп организовать иттеләр. И без тәүге тапкыр Казанга килдек бунда 2017 елда. Габдулла Тукайдың туган көндә бит. 26 апрельдә бунда килдек, тәүге тапкыр. Әлбәттә бик нык тулкынландым, чөнки без башкорт телендә йырлабыз, башкорт телендә рок, бунда татарча фестиваль һәм тәүге тапкыр улар икенче телдә булган кунакларны сакырдылар. Һәм мин нык тулкынландым. Автобус килгәндә, вот 8 сәгать килә бит инде. Уйланып, уже ярымчыта башладым инде. Һәм сахнага сыгып, беренче йырларды йырлай башлагандан соң, шунда мин аңлап калдым. Без халык бөтәһен дә аңлый. Бер телдә һөйләшәбез. Ике тел, ну, бер телдә дип башкортса, татарса, бөтә һүзләрдә аңлашыла. Һәм халык та нык йылы безне каршы алды. Егетләр белән танышып киттек, дуслашып киттек, бундагы альтернатив сообществолар белән аралаша башладык. Һәм дә мин күреп калдым, монда шундай асык йөзле, яхшы сифатлы музыкантлар яшәй. Бу егетләрем без әлбәттә дус булабыз, бергә эшләп эшләбез, һәм шуннан безнең менә башланып китте инде безнең дуслык. Вот. Гауга һәм бүрләр төркеме аша. Безнең альтернатив шундай направлениелар дуслык башланып китте. Та самая дружба, которая привела к сегодняшнему концерту. Айе. Денис, вот кайчан сез аңладыгыз, сезгә менә уңыш килгәнлеген, сезне таный башлаганнарын шул хакта әйтеп китсәгез иде. Кем яза музыканы сездә? Сез язасызмы? Ну, давайте я расскажу, что основным творческим мотором, автором всех слов и песен, конечно же, является Ильшат. Приносит песни к нам на репетиции, мы их дружно там с ребятами разбираем, сочиняем аранжировки. Но, тем не менее, вклад каждого музыканта остается очень важным. И, в общем, как... Давай, Заря. Успокойся, расслабься, матур, рак волнуется, егетләр пойдет нормально. Да и у меня тоже первая пресс-конференция в Казани. Ну да. Извини меня. Как ни крути. Киләчәктә булыр әле. Алайса, журналистларыбыз биргән сорауларга җавап бирсә, Радиф әйтеп китсәгез, менә сезнең бывалый, ничек булды бүреләр белән? Һәм сез ничек менә бәялисез бу төркемне? Мен таксида барганда карадым, без Ильшат белән бер көн 7нче елдан язышыбыз икән. Алданрак та мин тест кадәр инде башка проектлар буенча анда Уфадан эсә бара дип, инде концертлар, татар концертлары инде яисә башка фестивальләргә, ну мин карадым анда теге. Минем истәйнем менә без инде гомумән бит инде шундый безнең идея хәзер татар музыкасы белән шикләнмәскә, безгә удмурт музыкасы кызыксындыра, чувашлар, хәтта безнең лейблда бар чуваш музыкантлар, әйме. Шуңа күрә менә бен әлбәттә инде Башкортстаннан теге беренче рок төркемнәре миңа күптән кызыксындыра иде. Гомумән минем балачакта истәлегем беренче шундый рок төркем, ул Караван Хара иде. Аны ТНВда күрсәтәләр иде, алар шундый җыр башкалар иде, мин шокка та идем. Ну, бездә андай бер юк иде бит инде. Караван Хара аларда булган иде. Һәм мин шокка та Юк, килгән. бездә иң төп безнең Дәрвишхан дип әйтәләр. Төркем. Шул килеп чыкты. Һәм менә без уйладык инде 18-дә, әйдәгез менә
башкорт төркеме чакырыйк дип, белмим нигә ул куллангандыр, ишатның куллануын мин аңламыйм. Чөнки теге рок музыка дәртле булгач инде ул тересе инде телдә аңлашыла. Чөнки ике кардәш халык булгач инде. Тагын да катырак шуңа күрә менә шундый 18-дән без дуслаша башладык инде, алар Таткульт феста да чыгыш ясадылар. Җигде шулай туры килде әле ТНВ хәтта каналларны туры эфирдә күрсәтте. Без аны уйлап чыгармадык. Без әйттек, әнә 5-тә безгә кирәк, әйттеләр безгә камера киләчәк. Кем безне чыгыш ясый вакытта? Ничек шулай килеп чыкты, бүреләр чыгыш ясый икән. Бүреләрне 1 сәгать буе ТНВдә күрсәттеләр. Шуңа күрә мин бик шат инде, әлбәттә, менә алар беренче тапкыр сольный концерт ясыйлар. Клубта, тегендер бер теге җитди сәхнәдә түгел, там филармониядә яисә башка ПКСдамы инде. Менә өчен шундый бер андеграунд клубында карабыз, нәтиҗәгә китерер, чөнки без барыбыз да чынлап әйткәндә концертларга сусаган, теге алҗыган кешеләр безгә шундый концертта җитми. Бүреләрнең шундый төп инде фишкасылар чынлап та менә рок төркем. Без кайвакта шундый инде башка экспериментларга биреләбез, теге менә алар чынлап чыгар да бәрәләр. Теге манчылар инде. Менә шул өчен кирәк, аларга кирәгә хар. Маншилар нима була калай батыр бит? Бәрәләр, маншилар калай Оскар әйтсәйди, бу концертта сез дә чыгыш ясаячаксыз бит инде, һәм бүгенге концертны бүгенге концертта һәм сез шулай Уфага барачаксыз 4 апрель көне. 4 апрель. Шул хакта әйтеп китсәгез, менә сез ничек таныштыгыз бу төркем белән һәм сез ничек бәялисез бу? Танышканны Илшат сөйләде бит инде, ансыз чын алдамады. Ничәнче ел икән белмим, 2010 ел микән. Контактта таныштык, безнең бер таныш кыз аша. Ул безне дә тыңлаган, Илшатны да тыңлап йөргән, һәм инде безне таныштырга булды да, шул очракта без танышып киттек. Танышып киткәч, мин үзем дә Башкортстаннан булгангадыр, ничектер Илшатны якын күрә башладым. Ничектер менә танышасы килде, шуңа Уфага баргач без аңа белән күрештек, сөйләштек. Ниндидер планнар төзештек. Шуннан соң инде шул концертлар башланып китте. Бергә дә уйнадык, Казанда да бергә уйнадык. Акустический концертларда бирдек. Шулайрак. Бүген без бер Илшатның җырын җырлыйбыз бергә һәм безнең бергә ясалган Бал дигән җырны җырлаячакбыз. Һәм сезнең икегез дә Радиф сездән сораш килгән. Радиф бүген тоже бедемен бер җыр җырлаячак. Evet. Яңа елдан миңа бик ошый яңа елдан җыры. Шундый универсаль җыр ул. Шуңа күрә күңелгә кергәч, мин бүген анда катнашкан Эмильгә күрсәткән идем. Безнең Чалгыда эшләүче егет бар, татар театрында Чалгыда. Онда бит теге топральный уйный бит сезнең. Мин күрсәткән идем. Эмиль безнең дилсен кусты, актер егет. Һәм дә безнең бер сәхнәдә бүген булсак әйткәс әйтеп куяр, инде Зарина Вильданова безнең белән бергә җырлаячак һәм Илгиз Шайхразиев. Ул безнең бик яраткан җыр, безнеке түгел, бер кавер версия, беләшләргәндә Атайдың күзләре, Әсәйдең күзләре, Атайдың күзләре. Идрис Газиевтың Мәңгелек мөхәббәт җырын бергәләп җырлыйбыз. Зарина Вильданова без бергәләп тоже концерт эшләгән идек Уфа каласында. Вот, шуга без нык якын дуслар. Менә безнең дә концерт булачак, якшәмбе көнне Уфада. Һәм шул концерт буенча бик күп ярдәмне сизәбез Уфа шул журналистлар ягыннан, блогерлар ягыннан көндә ничектер ярдәм итеп торалар. Шуңа без зур рәхмәтлебез Илшатка да, аларның дусларына да. Достарга килгәндә әйтеп куяйм, исемнәрен атап үтәргә кирәк дип уйлыйм, Оскар, безнең егетләрнең, evet. Алдан безнең менә шу дуслык барлыкка килгәндә безгә нык ярдәм итте БСТ каналының егетләре, безнең етәкчеләре инде. Ул безнең менә Алмаз Манаков, Рафаэль Янгиров, Антон Прижевский һәм Рустам Зарафуддинов. Ул Юл дип аталды, улардан адактан продюсер үдәге аслар Юл дип аталган. Һәм шул продюсер үдәге мен мин татарса һөйләшәм дигән фестивальдән күргәнне күреп, Өфөлә эксперимент рәвешендә эшләдек, мин башкортча һөйләшәм фестивален. Һәм унда ла безнең менә егетләр килделәр Казандан, Илгиз Шайхразиев менән Muscle Music не килде, Кыйру килделәр бит инде. Безнең Кунакхарайда, Гостин дворда инде бекша фестиваль булды. Хәзер бу безнең продюсер үдәге икенче төрле атала, Джара, унда безнең уның
Рүстем Зарафудинов, Алмаз Манаков һәм Дмитрий Каретко. Вот ошо егеттер безгә нык ярдәм итәләр. Өфе менән Казан музыкантларын берләштерергә һәм Өфелә концертлар оештырырга, безгә лә менә Гауа төркеменә лә төрле фестивальдәр эшләргә. Шуңа уларга отдельно рәхмәтебезне белдереп китәбез инде. Рәхмәт. Сезнең сораулар бармы? Журналистлар. Ишат, сезгә сорау булыр. Үзегез турында да сөйләп китсәгез, иде безнең белән таныштырып үтсәгез иде, кайда тудыгыз? Сезнең музыка белән шөгыльләнүегез ул төп шөгыльме яисә хобби гынамы? Чөнки музыкада акча эшләп булмый диләр бит инде. Менә шул хакта Рок да музыкалай. сөйләп китсәгез иде. Музыкалар була, рок музыкалар түгел. Мин үзем Башкортстандың Баймак районының Куси авылында туып үскәнмен, атакан Түркмән авылына атаймасам, күп шунда яшәннәр. Мин авыл егете. Электән рок музыканы тыңлап, яратып тыңлайм. Уга мен атайым өйрәтте инде. Электән теге Цой, ДДТ, Чаев төрле кассетлары, элек булды, потрёпаны булып кассетлар булдырган. Атайның пирожковын тыңлай торган постоянно атайым. Обедка кайткан һайын, төшкә ашка мен сыгам, но машинага ятам да, ишектәрне бикләйм да и тыңлайм музыканы. Шул вакытта үземдә хыяллана торган. Мен сәхнәлә ошо йөрдә мин йырлайм. Тугандарым, өләсәем монда, әсәем бөтә тыңлайлар и бөтенләй охшайды инде. Бала сактагы булган хыял, рок төркеме туплау инде. Азак мен Өфөгә күсеп килдем. Өфелә беренче Рами Гариф гимназиясында укып беттек. Шунда без егетләр белән танышып, әйләнеп бит инде, классташлар белән эшләй башладык инде. Азактан авиация техник университетында укырга кирдем. Унда укганда Денис белән, Тайфур белән төркем дәвам иттек. Һәм дә Өфелә калдык, Өфелә эшләй башладык. Әлбәттә, безнең бу музыка төп шөгыль түгел. Минекелә Денис цикла төркем бөтәбез дә эшләбез, бөтәбез дә инженерлар, һәрбер үзләренең специалистлары бар инде. Минең специалистикамда мин инженер защиты в чрезвычайных ситуациях, булай инде рус әйтмешләй, аттестованный спасатель институты беттем. Адакта минең икенче югары белем безнең Баксу академия при президенте на стратегический менеджмент. Һәм өченче минең югары белемем ул бурение нефтяных газовых скважин, нефтянка эшләдем. Гомер бу укып тигөрмәгәндә. Музыка һәр вакыт әргәлә, гел хобби. Чөнки безнең уй буенча һәрбер кешенең үзенең хобби буларак тиеш, шөгыле буларга тиеш. Өй менән эш һәр вакытта ул ялкыта әлбәттә. Ниндәйдер безгә илһам көс биргән безнең бер шундай хобби буларга тиеш дип уйлыйм. Мин кәләшем бар, 2 бәләкәй балам бар, 4 яшьтә һәм 3 яшь. Тагы нимә? Счастливый человек. Айе. Рәхмәт. Нормальныймы? Җавап. Хәерле көннәр. Шәһри Казан, Эльвира Шакирова. Сезгә шундый сорау, без бит инде менә рок стиле гомумән безнең өчен ул үзенчәлекле. Татар дөньясы, башкорт дөньясы өчен әйме. Рок музыкант булуның кыен яклары нинди? Ой, кыенлыктар бик күп. Менә нинди киртәләр очрый сезгә? Әйдәгез беренчедән башлаек. Рок музыка шөгыльләнү өчен ул бик нык сыгымдарды таләп итә. Чөнки гомумән яхшы инструментлар алыр өчен генә күп акча кирәк. Һәр вакыт репетиция эшләр өчен студия кирәк, база кирәк, һәм дә хатта альбом сыгарам дигән рәвештә күп сыгымдар китә. Чөнки һәрбер инструменты по партиям ядран ул кыйбат. Безнең Өфелә яки Казанда уны урынына иткереп эшләүчеләр әлегә пока бар, но шунда сифатлы эшләгән кешеләр юк. Мәскәүгә, Питер калгана шуга бит звукорежиссерларга ебәрәбез инде. Күп безнең ядмаларды. Шул яктан сыгымдар күп. Икенчедән, бер концерт эшләйм дисәң, гастрольләр эшләйм дисәң, һинең үзеңнән бер автобус аппараты йөртү кирәк. Унда барабандар, шнурдар, колонкалар бик күп. Әгәр дә моны Денис әйтәйин, нишләп, зачем, говорит, ты не запел, просто попсовые песни, говорит. Флешканы тотаһың да, баран тотаһың да йырлайың рәхәтләнеп. Но бұл біздің рок музыка гомумән әйткәндә безнең увлечение гына түгел, ул безнең уже мына образ жизни бит инде. Безнең образ жизни, без уже шуга бирелгәнбез. Продолжи, пожалуйста, про рок-н-ролльность и про сложности, наверное.
Какие сложности могут? Ну, девушка правильно сказала, что в принципе рок-музыка такой жанр специфический. Если вы включите любой, будь то татарский или башкирский музыкальный канал, сколько вы там увидите рок-песен, боюсь, что немного, может, если одну-две в день, уже замечательно. И прям видно определенное, ну, можно сказать, какое-то неприятие публики, что ли. Публика, Оно которая есть, да. просто не привыкла слышать такое музыкальное направление, и определенно есть сложности с восприятием. Допустим, у нас Уфа довольно город сам по себе рок-н-ролльный, и рок-музыкой там никого не удивишь. А как только говоришь, что ты вот исполняешь рок-музыку, но с башкирскими текстами, тоже возникает какое-то такое неоднозначное немножко восприятие. Интересно, это как? Да, и поначалу финские рок-музыканты не принимали, ну, как бы не было, да? То есть Было, не воспринимали всерьез Алдан, да. Ну, хәзер как бы делаем нормальные фестивали. Хатта біз былтыр барып қайттық Екатеринбург қаласына, тәуге тапқыр Вистория фестиваліне, Русаға көсінде кеттім. Фестиваль «Старый новый рок» деп аталайны, онда Чаев түркімі ойыштыра, Шахрин менен Бегунов? Бегунов, Это еще на башкирском, ух ты, это на башкирском. Ай-яй, Алар еще это типа плюс. Да, Ничего біз жібердік себе, өзіміздің давайте язмаларды, позовем, ол федераль масштабта өткен фестиваль, һәм бізді былтыр шунда екі конкурсажа өткерділер де, біз бір сахнада с нашими кумирами детства, грубо говоря, выступали до одной сцены. И так, тапқыр Екатеринбург қалағанда, Бельтин центра башқұртстар ерланық енді өдебін тәлбеді. И халық бик яқшы елді қаршы алды, онда рус тілінде көп тарабетіне, башқұрт тілін бір аңламай. И этлеріне, ребята, ничего не понятно, нет, ни хрена ничего не понятно, но это круто. Вот так сказали. Һәм менә бу кыенлыклар турында Рәдиф скажет бәлки. Шулар фикерегезне әйтерсез менә. Мин башта ни кушырга әйткән, Илшат үзе турында сөйләде бит инде, әйме? Ул Илшат кинода да төшкән элеккегрәк. Һәм аны Уфада, Башкортстанда ниндидер халык герое кебек беләләр. Куйса ли инде халық герой? Юк, шунда мен читтән карап торам. Ай-яй-яй. Кында метроюк әйткәндәй. Рок музыканың кыенлыклары. Кыенлыклары? Ая. Илшат әйтеп китте, мин белмим, кыенлыгы шул гынадыр, организационный моментлар, әйме, менә концерт оештыру, бөтенсе үзебезгә ята, менеджер булса, ансы икенче сорау инде, может, проблемасы булмаса. Шул организация концерты, күп чыгышлар, нәрсә стау. Mesela мен эшкән килек баргайным радиога, һәм ятаган сорау бирәләр. Чынлап та бармы соң татар альтернативасы? Мен әйтәм, без инде 3 тапкыр фестиваль уздырдык анда. 100 меңләгән кеше килде, сез шул сорауны дәвам итәсез бирергә. Менә шул төп проблема, нигәдер кеше. Юк, менә төп проблема, кеше безне беренче тапкыр ишеткәч, ул ни дия, сез шундый музыка бармы ни дия. Соннан аларга күрсәтәсең, Радифны, Джунаны, Сайдулурны, Илшатны кемнедер күрсәтәсең, алар беренче тапкыр ишетәләр һәм аптырыйлар. Ник сезне ишетмәдек, шул тиклем күп ел барсыз дип. Шулай әйтеп куялар. Мен бер тапкыр бар иде, Clubhouse ачылганда, анда музыка турында инде бер әңгәмә иде, анда килде бөтен радиодан эшләгән кешеләр. Һәм алар әйттеләр, без сезне тыңлыйбыз, без сезне беләбез, ләкин без сезне куя алмыйбыз, чөнки менә Формат. Ну юк, монда чөнки мисал бара абый таксида һәм тыңлыймыз мәсәлән нидер бер эстраданы, һәм анда уртада мин барлыкка киләм. Әлбәттә аны күчерә. Чөнки бу ирешмәгән радио, аймыл радио форматы аңлашыла бит инде. Шуңа әгәр без сезне куймыйбыз, без сезне шатабыз, хәтта аңлыйбыз, теге кызыксыз эшлисез, ләкин без сезне куймыйбыз. Бу проблема түгелдер инде. Чөнки бу гоман форматның шундый барлыгы юк, теге рок музыка күп түгел татар телендә, яисә башкорт телендә, удмурт телендә бөтен җирдә инде. Шуңа күрә аны теге аерым радиога чыгарып булмый. Әйме, ләкин аны булган радиоларга, булган теге мәгълүмат чыгарына кертеп булмый. Бар инде берничә шәһәр интернет радио, урбан татар мәсәлән, әйме алар мәсәлән безне әндерәләр һәм башкаларны. Бу минемчә теге вакыт проблемасы гына. Бәлки мәсәлән бер ел узгач, без картаеп беткәч, менә ул барлыкка килер һәм әйтер, менә без утырыбыз, бозылды рок музыка. Хәзер яхшырак булыр иде. Шул гына вакыт проблемасы бар. Ая. Ике сорау хәле көн идел.
Sizni bit indi менә мин татарча сөйләшәмдә күргәнебез бар инде. Ул бит инде барбер акция, сез менә хәзер сольный концерт белән киләсез. Ул акциягә бит инде мәсәлән бардыр инде теге сезне генә күрәм дип килгән кеше, ләкин барбер анда кеше акциягә килә, шул концертка килә. Менә сез ничек уйлыйсыз, хәзер тамашачы җыелырмы, күп булырмы? Ул яктан менә кыенлыклар ничек? Һәм икенче сорау, сезнең әлеге визитыгыз бу хәзерге вазгыятькә, сәясәткә бәйлеме? Яки бер генә дә катышы юкмы? Нимкәгә бәйлеме? Вазгыятькә менә хәзер бара торган, сәясәткә бәйлеме? Ситуацияга. Так, давайте поэтапно. Беренче сорауга, әлбәттә без тулкынланабыз, бу безнең эксперимент рәвешен тәүге соло концерты. Ни өчен дигәндә, без электән монда безнең дуслашабыз бит инде. Безгә Инстаграмда язалар, контактта язалар инде, Фейсбукта, касан киләгез, касан һезе монда ишетәбез дип. Сольный концертман. Без әйтәбез, запрос бар, демәк килергә кирәк. Һәм яңгырак кына без 25 март көне үткәрдек концерт Өфелә, шуны шаулап гөрләп, һәм шул мәлдәрәк кына без башка уй килде, әйдә Казанга барып киләйек. Раз бунда эшләбез икән, шундай безнең энергия кала, пока не растратили. Барып егетләрне күреп, дусларны күреп, матур итеп үткәргән соло концерт Казанга барып йөреп киләйек. Әлбәттә без берендә теге тулы клуб яки бер әйткән тулы зал я торган ниятебез юк әлбәттә. Без знаем, куда мы идем, зачем мы идем инде бит. Был бит такой концерт, һәм күпме халык килә, без шуга шатбыз. Чөнки безнең концертларда кемдер килгәне бар, безнең Өфелә белдерендә. Безнең дусларса атмосфера һәйбәт, һәр вакыт матур дип берләбез, бер-беребезнән заряжаем энергия, бер-ике айга итерлегендә. Шуга без менә шундай намерением килдек. Һидәят әйтмешләй бул теге өченче сорау булды. Сәяси юк, әлбәттә. Әлбәттә булай түгел. Да у Оскара уже второй концерт в Уфе. Оскар безгә Нам килә. уже догонять. Да. А у нас еще ни одного не Оскар было, безгә оказывается. килә. Безгә моны татар сыйырлай бит инде, безнең халык башкортлар йыела. Чөнки без ялап тәүге килгәндә әдрәк кыенрак булган йыйы бит. Чөнки фестивальдә бергә эшләгәнек, безнең шоу-кейс татар-башкирский музыка эшләнәләр бит безнең юл продюсерсы үдәге инде. Алкын Зарина Вильдановна бергә эшләнек. Халык әдрәк аңлама, ялап халыкты Өфелә өйрәтеп алдык инде. Безнең халык башкорт яшьтәре килә баштанлар. Хәзер менә Оскарга уже билеттар һатыла, халык көтә, безнең яшьтәр уже көтәләренә. Тыңлайдар. Татар музыканы безнең башкорт яшьтәре тыңлай баштанлар. Чөнки сифатлы, яхшы, һәйбәт, төпле мәгънәле музыка. Һәм bundan да безгә килә интернет-сайтарда йырларга яхшы, йырларны тыңлайбыз. Шуга молодцы. Дип, бер инде дә сәяси нигә бу бәйле түгел. Шуны әйткәгә килә инде. Менә сәясәт дигәннән шундый сорау туды. Сезнең репертуарда татар башкорт дуслыгына багышланган җырлар бармы? Һәм гомумән нинди темаларга җырлыйсыз? Темалар төрле ул безнең. Темалар төрле. Теге мин яратам приходик варатам түгел әлбәттә. Ул минең шундай, минең чөнки йырның авторлары мин бит инде. Дөньяга карашым, төрле был тормышта яшәүдең шул төрле мәгънәһен эзләү, үземдә эзләү шул темаларда инде безнең. Башкорт татар дуслыгы турасында йырларга килгәндә, беренче булып әлегә безнең автор йырлары юк, ләкин безнең бөек композиторлар йырлары бар бит инде. Без Зарина манерларны теге. Гомер бу без спортлар дине. Аккалфак йырын башкортса татарча йырланык. Бик тә һәйбәт, бик тә матур килеп чыкты. Һәм менә бүген шул ук менә Идрис Газиевтан, ул бит Башкортстан һәм Татарстан аткан артисты, шуның репертуарынан йырласак бездә. Менә шундай йырдар һәм бер-беренең автор йырдар булганда, бер-беренә кушылып йырлар. Татарча һәм башкортча. Хәтта без Оскарга гауга төркемнән клип төшердек инде. Һәм русча бар, башкортча һәм татарча булды инде. Шуга бу шулайрак. Дуэт була бит инде бүген, әйме? Дуэт була. Сез татарча җырлыйсыз, үзегезнең партиягызны сез башкортча шулай бармы? Әлбәттә. Менә бүреләр исеменең хикмәте бармы? Менә бүреләр дигәч, ниндидер куркыныч күз алдына килә. Сез шундый чибәр, матур егетләр. Рәхмәт. Һеҙҙә бик хәлуһығыҙ.
Бик матур кызлар бүген утыра. Рәхмәт. Так. Бүреләр дигәндә ул безнең әлбиттә без башлаганда без шуны патриотик йыр булган диң беренче. Башкортларым дигән. Башкортларым, торыгыз, үлмәгез, уяныгыз. Шунда инде ул багышлап язган алкоголь мәсьәләһенә, там наркомания, алкоголь, вот это суицид мәсьәләһенә багышлап язылган йыр. Төрле шундай проблемаларга инде. Патриотик йыр булды инде. Шуннан шул йырдан соң безнең Рафаэль утырганда легендага таянып, ете ырылды, ете урынга урнаштырган баш бүре, баш корт, баш бүре, шуга бүреләр дип. Һәм икенчесе безнең хәзер күпенсә шуны безнең тәбендә беренчесен рәттән куябыз. Ул бүре как тотемный символ, это символика теге азатлык рухы, теге внутренняя свобода. Вот шундай символ мәнендә. Шул безгә больше символиканы охшай. Шуга ошайтып бүреләр кылдык инде. Усал күренәбезме? Бүреләр дип. Бүтән шайтып үләр ни өчендер? Ата бүреләр, башка бүреләр бар. Әйе. Бул ата бүре. Ике бала. Ике балалы. Әйе. Сұрауым сізге еді. Бұл концертында түгіл сіздің ижадыңыз турында көбірек. Сіздің жырларда шындай әзірек ұятсызырақ та жырлар бар бит енді. Мен өзім тыңлағанға көрә айтам. Бұл мақсат шулай язылам әлі ал барса сіздің белән булган хәлләрме? Кайсы жер оятсыз? Бар андай жырлар сезләре бар. Yok, Оскар, hem bir секс символ башкир-татарской эстрады, именно альтернативный. Шуга шундай радалар. Давай. Нормаль кебек теге. Уятсыз Yok, күп түгел. грейпфрут турында сөйләсәгәнме? Мин бернинди андый фикер салмаган язганда. Инде кеше үзе шуны күреп, шулай таралып китте. Чөнки мин бернинди дә эш салмам. Yok, инде кеше бит күрә шулайрак. Мин икенче фикер уйлап, икенче хисләр тоеп ничектер язам. Инде кеше күпме булдыра, шул тиклем сала үз ягыннан. Шул гына. Әйе. Сез бит инде радио телевидениеларда юк әйме? Мин аңлавымча, ну Кем? радио телевидениеларда юк. Безме? Иә. Без бар, Башкортстанда без бар. Алдан без юк, бездән үткәрмәйләр инде. Төрле фестивальләрдә йөреп үтеп. Гомумән әйткәндә башлаганда авыр инде. Без төрле гаражларда уйнадык, там детский домдарда, мин эшләп киттем дә балаларны гитарага уйнарга өйрәтеп, безгә аппарат бирә торганнарны шундай, тернистый путь булды инде. Адактан шул ялап без мына үзебезнең аудиторияны йыеп алдык. Без икенче, өченче, бишенче елда эшләбез, 15 ел тирә эшләбез. Һәм буга тиклем безнең армия дип әйтәләр. Дөрес түгел микән? Күбәйде, без тыңлаучылар күбәйде инде. Һәм музыкалар безнең үсә бара, без более взрослее, безнең взрослеет музыка и безнең дә зритель. Зурая бара һәм дә икенчеләр килә. Халык тыңлая башланы. Өзрек кушыйм, кушып җибәрәм. Может, сөйләгәнсеңдер, Илшатның сольный концерты 1-2 ел элек чыккан, яме, булган альбом чыккач. Без уйнаган клубта как раз анда кеше сыймады. Кеше чиратлап. Әйе, Music Hall-да безнең ундай рекорд нитегендә, еще 50 кешенең индермәннәрендә. Сыннан оркестр белән концерт куйдылар. Сөйләдеңме? Юк, уга барып үтмәнек әле, безнең концерт булды, зур сахналарның бер 1000-га якын кеше йыйдык инде концертларда. Һәм симфоник оркестр мәсәлән 800 чем-то булды бит. Но вопрос в другом. Без шунда безнең йырларны радиога алдылар, Юлдаш каналында без һәр вакыт куялар. БСТ каналында безнең клипларны, Курай каналында безнең клипларны куялар. Без улар белән дус яшәйбез һәм дә безнең халык ничектер уже воспринимает. Безне тыңлайлар, төрле концертларга сакыралар, солянкаларга сакыралар. Әлбиттә, тигене булманы. Оның өчен төрле этаптарда үтәргә туры килде. Хакта бергәләп эшләйбез. Ләкин гауга төркеме бездә юк, нишләптер. Менә сезне күреп алганнар, сезне керткәннәр. Безне Уфада да уйнаталар радиода. Әйе. Это уже к вам Проблема вопрос. нидәсең, нишләп сез юк? Булгар радиосы, Татар радиосында, ничә мәйдан ТНВ Болгар каналларында. радиосын сорагыз Оскардан. Оскарның проблемасы юк анда. Бәлки сезнең ниткән бармы, сез тәкъдим иткән бармы? Анда мәсәлән TMT-га кергәнчә акча түргә кирәк. Бирегез Оскарга акча, ул аны тапшырыр TMT каналына. Һәм безне чыгаралар. Но мин беләм, мәсәлән, мин грейпфрутны күргән идем мәйдандамы? Клиптә. Мәйданда
Отырам, қарам, құшығат, Оскар метім нешік клип шықты соң, Алса Абылханова еді қазіргіні. Хай кинат Yok, Оскар. мен анда өзім ақша төлеп, бір-екі клипні кіртіп алған едім, қараған нешік ішлі екен. Вот шындай іш, Даже так? Ну, хам тағын бір бар еді тәжірибе, біздің озған еліні, по-моему, Бір деятелер, а так можно было, что ли? Так побыстрее можно было. Озған еліні Пришлось бы 15 2 сағат бойы ғафуды, 2 сағат бойы біздің кешен татар радиосына біздің ойнатқан әрейді, шындай ең самый форматный жырларынан да. Ну, бик сәйрейді, ол біріншіден теге, ну, мүмкін екен бушкайын да алып шығардылар чөнки ал вакытта уйлаган нәриде бичекте үзүн өзгәртергә дип инде амала сайдылар инде теге бик анда рок музыка булмагандыр инде булган инде күбрәк шундай хип-хоп урмын һәм ләкин мин үземне анда ишеткәч теге бераз шок кыттым әлбәттә инде ләкин мин белмәм анда ни серия булган анда чөнки татар радиосын бит шулай ук теге аерым бер төркем тыңлый мин бит аны тыңламыйм үзем көтәм качан Оскарны куячаклар дип инде там тыңлап бетердем бөтен җырны юк әлбәттә анда әгәр татар радиосының аудиториясы үзгәрсә һәм алар шулай теге рок музыканы көтеп аны тыңласа әлбәттә монда тәэсире булыр иде бу мондай эксперимент кына инде әбиләр әйтәр инде әлбәттә менә кыямәт көне якынлаша менә шундый җырлар яңгырагач радиода мондай гына эффект анда дөрес әйткәндә һәм мин белмим кем безне радиода ишетеп менә килде аннары безгә тап булды гадәттә чынлап әйткәндә теге социаль чәтелләрдә башка теге фестивальләрдә террәвештә ул теге эффектив буларак дөрес әйткәндә шуңа күрә мин радиога өметләр багламадым. Ну, гомумән хәзер минең уемса радио телевидениега, ну, надеяться уже смысла юк, чөнки һәр дөнья үткәрде, социаль сетьләрдә, һәр Instagram, TikTok, там музыкаль площадкалар, YouTube. Шуңа линейный телевидение уже скоро, наверное, булмаячак дип уйлыйм. Һәм менә WhatsApp-тан килгән бер сорау, ике сорау икән. Башкортстан һәм Татарстандагы рок музыка үсеше кызыксындыра. Ничек бәялис, кайда зуррак үсеш алган? Казандамы, Уфадамы? Менә кайда күбрәк тамашачылар һәм кайда күбрәк төркемнәр? Яңгына яуап бирдек бит не Ишак графикка чыгарам инде. Карагыз. Безнең Башкортстанда күбрәк дип әйтәм, ну, ысында чөнки безнең 90-нчы елларда бик билдәле төркемнәр бар иде. Улар безнең моны рок төркеменә асыш яһаган һәм беренче аяк баскан егетләр дип әйтәм. Дәрвишхан төркемнәре моны Кышкы яйгыр, Дивана, Рух төркемнәре, Караван Харай шулык, Ант төркемнәре моны Алмаз Гафаровтардан, Дима Гаманнандар. Без мин уларны тыңлап үстем. Шуларга охшарга тырышып, тыңлап үстеп, һәм ул төркемнәр 90 елларның берәһелә калманы инде. Онда безнең килдек поп музыка, бөтенләй поп музыка тыңланалар инде. Яшьтәр, ниләрдә 15-20 ел үткәч, менә без тагы башландык. Икенче тулкынды башландык. Шуга әйтәм, безнең халык әзер ине. Бұл музыкаға әдір болғандыр, бәлки шоғалан біздің аудиториямен елеп-елеп ейілді, һәм халық біздің воспринимает нормально бұл стильді. Әйді мен көруім сәдірек проблемалар бар еді. Бар. Һәм менә тематикасы буенча сорағаннар башкорт тача рок музыка һәм татар рок музыкасында күбрәк нинди тема ягыннан аермасы бармы? Кемнәр нәрсә турында башкара? Ниндидер тематика аермасы бармы дип сораганнар. Башкортлар хамыс турында күбрәк Кешедән тора бит. Ниндидер милли үзенчәлеге бармы дип? Милли территориаль үзенчәлеге. Минем инде яраткан башкорт кеме рәхим итегез. Аларны җырларын бер кашанда эфирга куймаслар. Мин аңлыйм, мин әйтәм, минемчә, ну теге читтән караганда, мәсәлән, башкорт рок музыка ул нидер теге чынлап рок музыкага охшаган. Әйме безгә нидер әлбәттә альтернатив музыканы салмагырак җырлар бездә шундый күбрәк теге сольный җырчылар бит инде, әйме. Мин башкортларны тыңлаганда, чынлап та төркемнәр, әйме шундый теге гитаралар белән, барабаннар белән чыгыш ясаучылар. Ну, мин шулай әйтер идем. Тематик яктан белмим, бөтен кеше бер үк бер турында яза инде. Тематикалар төрле ул. Менә ни өчендер теге татарса я башкортса дигән мин шул охшамай әлбәттә бу шундай подача миңа. Чөнки без яшәбез гомумән Ер шарында. Гомумән без һәрбер кешеләр взаимодействуем с разными людьми, с народами бит инде. Без бит теге Татарстан татарларга йөрмәбез инде, башкортларга без бит төрле, многонациональная страна. Шуга без тыңлап үскән бит күбесе, но русский рок тыңлап үскән безнең мышление тут сформировалось бит инде. Һәм икенче илдәр рок төркемнәр тыңлар. Шуга безнең ниндидер даже мин әйтер идем, теге
окшашлык бар шул темалар турасында. Сен үзеңде эзләү, там төрле проблемаларга үзебезнең менә философик караштар төрле. Ни кайдалар 10 точек соприкосновения. Да хата бер-беренә окшаш дип әйтәләр безнең тематикалар, рок стилендә гомумән әйткәндә. Но әлбәттә теге авылым, әсәем, атайым, ялгам, ундайга тоже кирәк. Но без унда темаларга нисә йырламайбыз. Безнең төрле икенче проблемалар бездә борсы, бәлки шугалар. Рахмет. Бармы? Мөмкинме? Менә соңгы арада эстрадада татар һәм башкорт эстрадасында бик матур булмаган күренешләр күзәтелә бит инде. Фирдус белән Элвин Грей арасында сез бу ситуацияга карата Кем ул дип сразу рокер кем ул? Сезнең менә бу ситуацияга карата карашыгыз нинди? Ничек аңлап була моны? Но улар үзләренчә нимәләр бүлешә алмайлардыр, белмәйм. Без моны әгәр дә поп стилендә улар бер-береннән нимәләр не могут поделить и индер сәяси какие-то политические игры играть, безгә ул караңгы. Безнең альтернатив стилендә без электән дуспыз. Без дус яшәбез, матур яшәбез. Кесә мине шуның турында хатта пост яздым, Facebook'та ла, Instagram'да ла. Унда бик күп комментарийлар китә инде. Мин был нәмә миңа охшамай бундай күренештер, әлбәттә миңа охшамай. Без теге кардәш халыктар бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратып, матур, тату яшәргә тиешбез. Һәм ввиду политических угодий, уның өчен эшләр өчен, безнең өчен неприемлемо. Мин менә яратам Радиевты ла, Аскарды ла, Денисты ла, шундай егетләрне просто за то, что улар, бик яхшы егетләр. А не то, что улар башкорттар, там, я татардар, там, или нитеп. Гомумән кисә тоже пост язып үткән, минең төркемдә мин бердем генә башкорт. Безнең төркемдә татар бар, украинец, марит, һәм еще беренче теге кушылып үткән кандар. Без рәхәтләнеп башкорт телендә йырлайбыз, башкорт телендә уйнайбыз. Безнең өчен музыка, ул музыканың берендә дә теге национальности юк. Милләте юк музыка. Безнең өчен безнең дә хатымда егетләрнең слоган бар: музыка берләштерә. Музыканың миссиясе халыкларны берләштерү, созидать, создавать инде. Әгәр дә хатымда шу төрле сәяси теркалар дип әйтәм инде, хатта эстрадага килеп беткәс, әлбәттә минем күңелем бушына. Бу осрактар безгә лә, егетләргә беренә охшамый әлбәттә. Безнең шундай караш. Рахмет. Бар, да, фикерләр. Мин дә әзрәк кушап җибәрәм. Кушалар. Минемчә, бүгенге көннәр ул ниндидер үпкәләү, рәнҗү көннәре. Бөтен дөньяда инде. Кеше нәрсәгәдер үпкәли, соңдан үзенең җавабын Instagram'да куйлар, язып җибәрә, Twitter'да язып җибәрә, икенчесе үз җавабын җибәрә. Без ничектер менә шул артта калдык микән, әйме? Рок музыкасы булгач, без музыка белән шөгыльләнергә тырышабыз. Гомумән музыкантлар музыка чыгарырга тиеш, җырлар башларга. Әгәр дә аларның теге сез алар турында язасыз, менә мондай фонда, әйме? Теге Темаевның яңа җыры турында түгел, Элвин Грейның яңа җыры турында түгел, алдынгы ташлары турында. Ул мияк бу музыка кагылышлы дә бер түгел, бу инде теге башка тема. Шуңа күрә минем теләк иде, мәгълүмат чыралар күбрәк иҗатлары турында язса иде. Мин күптән көтәм, мәсәлән, Элвин Грейның иҗаты турында зур бер мәкалә булса иде, әйме? Кому это интересно, Хадрат? Вот шул кызык бит инде. Миңа кызык. Минем өчен ярмазыгыз. Яисә Тимирдус Темаевның теге үсеше ничек үзгәрде ул, менә инде булды башта ул. Бу монда нидер, бу хайп, белмим, музыка белән бәйле түгел дөрес әйткәндә. Ул шул гына. Юк, улар Мин яңа җырлар кешедән тотам. Алардан яңа җырлар кирәк. Менә Темаев җырлар язсын, Якшин җырлар язсын, мин бит шак булыр идем дөрес әйткәндә. Теләсәң инде русча, татарча, инглизчә, анда башкортча булсын җырлар, ләкин менә җырлар күбрәк булса инде дөрес әйткәндә шул. Если два человека решили выяснить отношения друг с другом, пусть на здоровье, пожалуйста. И если они решили делать это в каком-то публичном поле, да, конечно, какие могут быть к ним вопросы, это их полное право, они делают, что хотят. Не будем же мы учить двух взрослых людей, как им жить, как им поступать, как им смотреть на жизнь и что им писать в их соцсетях. Пусть делают, что хотят. Вот.
И на самом деле непонятно такое какое-то всеобщее внимание, что ли, к этому. Даже до меня, я вроде как человек, ну, максимально далекий от всяких вот эстрадных вещей, которые там происходят. Даже до меня долетают какие-то такие новости. В общем, на самом деле непонятно, почему это вызывает столько внимания. Казалось бы, какая-то простая там перепалка сообщениями между двумя людьми. На самом деле, лучше бы песни слушали, да, Радик? Ну, мин дә берәүдә ишетмәгән менә Илшат бер-ике көн элек язды да киләбез дип. Шул көнне кемдер миңа Инстаграмда язды, а как вас пускают, что ли, в Уфу дип. Мин башта аңламадым, да, что это Мен такое. тоже аңламайм қалды. Адақтан мен... Кстати, вот, шунан барлыққа келе. Біз даже білмедік, честно говоря. Мен шуны Да. там, Что? Начал копаться, меня потом скинули. Поэтому, да. Ну, бұнда недер біздің альтернатив стильда музыкалар эшләгән егеттер өстен хатта қағылмай. Мен надеюсь, там, в будущем такого уже никогда не... Может, ради хайпа, ради прямо уж айтып куда Безне мондай бергә иммунитет. Иммунитет, ай, точно. Айдагы так посмотрим. Әгәр дә без предикала эшләгән булһак, бит, әлбәттә, если бер талаптар карак булһа, без уны эшләрник. Предикала, без предикала эшләмәй, без клубта, это частное заведение. Ол Оскар килә клубка, это частное заведение. Они өстен безгә маршрутный листтар. Безгә даже проще в этом. Ну, в принципе, даже как-то, ну, как сказать, не очень приятно, что ли, что музыкант должен спрашивать разрешение у кого-то, чтобы свое творчество продемонстрировать публике, которая его ждет. Это как-то не очень здоровая, в принципе, ситуация. Ну, как бы, Да, не очень хорошо к этому относится. Вот. К этим листам маршрутным зачем? Можно потом и тексты согласовывать, носить кому-нибудь. Да. Тейдан шо булыр микән? Идем обратно, да. Мгм. Где-то мы это уже видели. Тексты, внешний вид, барысы да. Юк. Ну, Кайфасы bizim de тотылып. концертlarda була төрле социальный хата тексттар, йырдар. На самом деле, куркыта башлай мындай нидер. Надеюсь, такого не будет. Рахмет. Сұрауларыңыз болмаса, өзіңіздің тамашашыларға айтар фикірлеріңіз қалмады ма? Сөздеріңіз, Илшат. Журналистларға айтар Концертқа келегіз. Бірісінен бик зор рахмет сізге, бізді мына айтып, мотор етіп, хөрмәт етіп қаршы алғаныңызға. Біз мына тәуге бір соло концертмен келдік бітенде. Несектор титтігіне бізге мына шындай шикарный пресс-конференция организовать өсін. Рамисаға сізге зор рахмет. Сізге тұшты келгеніңіз өсін, мына мотор етіп, мотор халу қыздар бізге үйлешіп отырағы. Түрлі мотор хұраударығы өсін. Бик шатбыз. Қазан қалағына біз асық көңіл менен келебіз, біз нык яратабыз қаланы, бик яратабыз бұнда халықты, бізге келген тамашашыларды. Шул тик рахмәттәрім. Шул айтып, біздің мына ошо слоган бойынша дальше давам иттербез деп ышанабыз. Музыка ул берләштерә, музыканың милләттәре юк, һәм тату, дус булып яшәйек деген шундай біздің дейінде. Как называется? Шундай тілектері біздің әйе. Әлбетте, бүгін концертта күтіп қалабыз. Сағат кеске 8-де Кремлевская 21 адресі бойынша бұл библиотека деген клуб. Клубта онда біздің толы форматта соло концерт. Онда ерлайсақ біздің бірге Оскар Юнусов, Гауга Түркімі, Радив Кашапов, Зарина Вильданова, Илигей Шахразиев. Һәм бәлки тағы бірінде сюрприздар булыр, һәр уйлап йөрүбез. Бәлки сіз дә җырлайсыз. Да, бергәләп, матур итеп, дустарса, без никакого официоза. Билеттар 500 сумдан концертта. Бер хакта безнең әйе. Әйе, шуга сакырабыз, киләбез клубта. Матур итеп, ушу язды дәррәү, шундай яхшы энергиямен башлап ебәрәбез. Шундай безнең теләктәр. Немножко тепла в дождливую Казань. Да. Рахмет. Спасибо. Сезгә рахмәт. Һезгә рәхмәт.
Беттеме? Бер сәгать, да? Пусть торгын. Здравствуй. Отлично. Здорово, бик матур. Айдагыз фото төшәйек, это не убегаем, ребята. Сейчас телефон